Hayırlı gün. Бүгінгі тапшыру белән без Мари иленең Марки районында урнашкан татар авылларына сәфәребезне башлыйбыз. Бүген Альмаметьева Кышна дигән авылда сәфәрдә. Нәрсәгә игътибар итәсең, йөри торгач, күпчелек татар авыллары бит инде хәзерге көндә йорты агач булса да, ул тышланган, сайзинг дип әйтәбез инде. Ул бөтенләй дә башка төрле кыяфәттә булып тора. Менә монда бөтен конструкциясе күренеп тора һәм шын элекеге авыл йортлары булып тора. Һәм урамы белән шундый. Кышна авылында бер-берсенә охшаган урамнарны гомумән очратмадык без. Бәлкем ялгышабыздыр да. Менә монысын тапшыру барышында ачыкларга тырышырбыз. Киттек авыл буйлап сәяхәткә. Кышна авылы документларда 1763 елдан күренә башлый. Ул вакытта теркәлгән халык саны 19 кеше, 15 ир-ат һәм 4 хатын-кыз. Бер гасырдан халык саны 100 кешедән артып китә. Соңгырак караганда документ буенча 1825 елларда шундый язу табыла, что деревня Алмаметьево расположена отдельными улицами 6 околотков дип. Менә шул теге околодокны карасан, словарь буенча ул оказывается родовое гнездо шикелле, менә род дип. Бер тирәгә җыелып яшәү. Да, менә бер тирәгә җыелып яшәү. Безнең электән инде килгән әйтәләр, 6 кеше килгән, 6 семья килгән дип әйтәләр инде менә. Значит, инде менә документ буенча чагыштырганда дөрес булып чыга инде менә халыкның сүзе. Значит, где-то 6 семья килеп типләнгән монда дип. Анда соң кайсылары, может, 4 килгәндер, 4 хатын-кыз булгач. Беренче шулай дип уйлап куясың. Ничектер бүлешкәннәр, шулай дип килеп йөргәннәр инде менә. Чыгышлар инде шул әйтәбез инде без теге диалект одинаковый булгач, арча аяклары дип инде. Ләкин шуны онытмыйк, авылга нигез салучылар булып марилар исәпләнә. Шуңа бирегә татар халкының күпләп күченүе 18 гасырның соңгы чирегеннән башланган дип фаразларга мөмкин. Авылда марилар әле дә яши. Марилары бар, астагы урамда бөтенсе урам, полный урам, мари урамы. Бу кергән вакытта аская урам. Кергән вакытта астая урам. Анда әлдә марилар яшәйме? Әлдә марилар. Ну безнең бу авылда да марилар элегелектән булган. Менә бу урамда 3-4 булган монда. Менә монда 4 урамда бар иде. Барсыз марилар. Шунда яшиләр. Бөтенсе бергә аларны аерып алып булмый хәзер. Алар маришада, татарчада только так. Кайчандыр Кышнаның аерым нәселләр булып яшәгәненә ишарә ясагандай, ул бүгендә төрле хикмәтле атамаларга бай. Башта мәктәп балаларын Кышна, Чапай, Кече Мүрке дигән 3 авылдан җыелганнар дип уйлаган идем. Чапай дигәне Кышнаның бер өлеше булып чыкты. Кече Мүркегә килсәк, моннан 5 километр ераклыкта ул һәм балалар урман эченнән үзләренең инде апалары белән, Жанна апалары белән менә шушында көн сайын йөриләр. Җәяү төшәләр. Менә шуннан соң инде арым тагын әле автобус белән алып китәләр. Автобус үзе дә килеп җитте. Данияр бәреп кенә китә күрмәсеннәр, шисе бар әле синең белән. Балаларны озатабыз. Ничегрәк татар телен белү дәрәҗәләре? Мен bilmem de şimdi men özüm Mari. Сезнекенә караганда әйбәт булырга тиеш. Нәрсә дип әйтергә инде тагын. Балалар әйбәт беләмесез, сөйләшәләрме татарча? Татарча, күбесен урысча сөйләшәләр. Сез ничек татарча өйрәндегез үзегез? Мен үзем Кече Мүркедән укыганда ук татар балалар булды безнең белән укыганда. Мен татарча кичкенәдән ук белдек. Хәзерге көндә мари балалары ничек? Мари балалар да русча сөйләшә, марича сөйләшмәйме? Маричада сөйләшмиләр алар, мари балалар татарча, урысча сөйләшәләр. Җинес мария, татары, урысы, җинесе урысча сөйләшәләр хәзер. Кичкенәдән ук. Менә шулай. Тиздән мондый авылларда сукланып, татарлары марича, марилары татарча белә, кирәк чакта русчада сукалыйлар дип әйтерлек булмас. Тарих тәгәрмәче әйләнә, шикләр эреп югала, халыклар кушыла бара.
Инде менә астарак караганда мин әйттем дә улица Чавайна дигән урам, инде ул элек айрым авыл булган, татарский, Тат-Юрдур дигән. 1970 елны указом Президиума Верховного Совета Республики Марийская ССР инде ул инде вошел в состав деревни Алмаметьево. Ул теге трёхдворики дигән. Трёхдворики түгел, трёхдворики кергән шатта анысы выселка села Марков. Урыс авылы булган. Ул да сезгә карамаган. Ул да безгә карамаган элек. Инде менә хәзер инде бу штыгыбызтыгы суның теге ягы Чапай дип әйтәбез, Чапай участогы. Бөтенесе дә бу бер авыл булып санала хәзер. Трёхдворики да, Тат-Юрдур, менә бу үзе Алмаметьево и Чапаево, это все одна деревня дип әйтик инде. Тат-Юрдур теге марилар яшәгән. Мари яшәгән инде өлешдә. Алайда Чапай дигән өлешнең мөстәкыйльлеге калыр ахыры, чөнки ул барыбер читтәрәк, Ировка елгасының икенче ягында урнашкан. Үз икътисады булу сәбәпле дәрәҗәсе дә икенче. Бөтен авыл бу якка карап кына тора. Бик күпләргә эш урыны да, ярдәм дә шуннан ирешә. Ул якта пилорама урнашкан була. Ана инде совет чорларында да гөрләп эшләгән вакытларын бик күпләр хәтерли. Бу якларда кышнага барабыз дигәч, пилорама эшли микән анда дип сорап куючылар байтак булды. Ләкин аңа кадәр дә, элекеге заманнарда да ул як, Ировка елгасының ул ягы, хәзер дә урманлы ягы, шушы агач эшкәртү белән бәйле булган, смола курнилар шул якта урнашкан, сумала ясаганнар. Анысы булгач инде дигете дә булган, скипидары да булган дигән сүз. Шулай ук елганың теге ягында аның җитештерүләре урнашкан, кустарлар эшләсә дә, күмере дә булган дигән сүз инде. Һәм менә бүгенге көндә дә шул элек-электән шул тарихи урынында, инде хәзерге көндә дә Чапай дип атала торган урынында пилорама эшли, анда да сугылып чыгыйк. Менә бу Кышна авылының, Әлмәт авылыннан сон Кырые, Чапаеводан сон монда инде матур наратлыклар китә. Бу урманның инде ычы кырые юк. Бу Бәрәңге районы гына шая китә менә шул урман бер. Безнең монда бит Казан шәһәре якын булгач, продукциялар шунда китеп бара Казанга. Казан шәһәренә Татарстан буенча, инде әзрәк излишкалар булсалар инде Мәскәүгә дә. Спрос бар. Быел гына инде әзрәк бәясе төште. Главный Заказчик ашалтыратмыймы анда? Юк. Аяр. Поставщиклар. Поставщиклар. Поставщиклардан телефон алмаслык булгач, димәк хайран күп инде агач. Урман бар. Инде ирек агач белән нинди пародлар белән эш итәсез? Biz alabız үсеп торган делянка урманны. Анда инде бара смешанный. Төрле-төрле. Анда була инде усагы да, нараты да, кайыны да, юкасы да. Барысы була. Һәм менә шуларны барысында эшкәртеп сата алсаң, анысы инде менә шул күрсәтә инде син бизнесменме, юкмы? Бизнес бер файда, халыкның өлешчә булса да, эш белән тәэмин ителеше икеләтә файда. Авылда хәрәкәт бар. Авылдан ничек китәсең, кая китәсең? Авылны калдырып. Шулай. Эш булгач кая барасың? Эш булмаса тагын бер хәлие эш бар, хайван карыйбыз, эшлибез. Аллага шөкер. Хайваннар да бетә башлаган, хайваннар да үрчи башлады. Бәрәңгеләр дә хәзер халык эшли. Нәстәшен эшли кибеттә бер кыйбат хәзер. Бөтенесе үзенекен эшли. Мин дөресен әйтәм, Потому что беләм мин аны. Авылларның кайчандыр таратылган оешмаларны яңадан җыеп яңартучылары да, булганын саклап торучылары да бар. Мәдәният өлкәсенә тукталып узу зарур, чөнки авылның 30 ел буе эшләп килүче үз ансамбле бар. Юбилей хөрмәтенә кыска гына тәнәфес.
Кышнаның тагын бер үзенчәлеге аның халкының киләчәк көннең яхшырак, яктырак булачагына ышанып яшәве. Ансамбльнең авылның юбилеен уздырасы бар дип атлыгып торган кешеләргә кышна тагын күпме яшәр дигән сорауны бирүе дә уңайсыз. Шулай да бөтенесе яхшы, бөтенесе тәртиптә, әлегесе. Тора бара нишәр. Тора бара нишәр дигәннән бер 15 елдан авыл калыр микән әле? Нишәп калмасын, яшьләр авылда калайбыз, безнең авыл бетергә тиеш түгел ул. Күп җирдә әйтәләр, менә 15-20 ел авыллар, авыл хуҗалыклары бетә. Нишәп, менә хәзер нишәп бетсен? Менә быел Алла бирсә, быел булмаса киләсе елга газ керә. Газ кердеме, халык китми, яшьләр тора. Шул газ булмаганлык белән генә әзрәк киткән туда-суда, анысы да әллә кая җиракка китмәй, районга гына инде. Мен әйтәм, шушы урманлы якларда иркенләп көне буе йөреп кенә торасы, төшерергә материал бар, сөйләшергә кеше бар. Кышна авылындагы ансамбль белән генә дә бер музыкаль тапшыру эшләргә булыр иде. Ләкин сәфәребезне дәвам итәргә кирәк, җәмәгать. Алда безне бик кызыклы сәхифәләр көтә бит әле. Марки районында 3 татар авылы бар дип әйттек. Ләкин шунысы кызык. Алар бер-берсенә якын урнашсалар да, нигез салган вакытлары бер тирәдә булса да, бер-берсенә барыбер дә охшамаганалар. Көн күрешләре, яшәешләре белән дә һәм хәтта сөйләмнәре белән дә аерылалар. Ләкин аларын киләсе тапшыруларда барларбыз. Чиратта безне оператор китмәгән да хәлле. Мин бит үреләсем бар. Чиратта безне Күлбаш авылы көтә. Элемтәдә күрешербез.